الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاه والسلام على رسوله محمد وعلى اله واصحابه اجمعين وعلى من تبعهم باحسان الى يوم الدين ثم اما بعد يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен мәхлукларны, бөтен барлыкны, бөтен галәмнәрне юктан бар итеп, үзенең киң рәхмәте белән ризыкландырып, тәрбияләп, иксез-чиксез ризыкларын биреп, нигъмәтләндереп торучы Раббыбыз Аллаһу субханаһу ва тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешсә иде. Аллаһ субханаһу вә тәгалә Коръәндә бик күп мәртәбәләр үзенең бәндәләренә мөрәҗәгать итеп, Иттакуллаһ дип дәшә. Шуңа күрә, җәмәгать, үземне дә һәм сезне дә беренче чиратта тәкъвалыкка өндим. Вәләкад вассайна аллазина утул китаба мин каблика ва иякум ан иттакуллаһ. Аллаһ Тәгалә әйтә, без ди, эй Мухаммед, пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм, сиңа хәтле килгән пәйгамбәрләргә дә васыять иттек. Һәм сиңа хәтле килгән пәйгамбәрләрнең кавымнарына да васыять итеп әйттек ди, иттакуллаһ дип әйтеп, Аллаһка карата тәкъва булыгыз дип әйттек ди. Вә иякум, һәм сезгә дә әйттек, тәкъва булыгыз. Аллаһ Тәгаләнең газабыннан сакланыгыз, Аның кушканнарын үтәгез, дип әйттек. Тыйганнарыннан тыелыгыз, дип әйттек. Менә бу була җәмәгать тәкъвалык. Һәм менә шушы тәкъвалыкның бер төре, тәкъвалыкның бик зур югары баскычы бар, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә Муъминун сүрәсендә шушы тәкъваларны Фирдәүс дигән җәннәткә керүче кешеләрне сыйфатлап әйтә. Бу аять, бу сүрәнең башы җәмәгать башлана Кад әфләхәл муъминун дип. Муъмин кешеләр Аллаһка чын күңелләреннән иман китергән муъминнәр котылдылар, ди. Җәһәннәм газабыннан, Аллаһның газабыннан котылдылар, бәхетле булдылар, җәннәтле булдылар, ди. Дөнья һәм ахирәт бәхетенә ирештеләр шушы кешеләр, ди, һәм Аллаһы Тәгалә аннары соң сыйфатлап китә. Иң беренче сыйфат, әлбәттә, әлләзинә һум фи салатихим хашиун. Беренче сыйфат, алар намазларында бик түбәнчелекле, ди. Бирелгән хәлләрендә укыйлар, ди. Яратып һәм Аллаһдан куркып. Яратып һәм куркып шушындый түбәнчелек белән укыйлар, ди. Бу атала хушук дип. Калганнарын калдырып, минем сезгә сөйлисе килгән шушы аятькә тукталасым килә. Аллаһ Тәгалә әйтә, мактап, шушы мөэминнәрне сыйфатлап һәм безне дә шушындый мөэминнәрнең сыйфатына ия булырга өндәп, Аллаһ Тәгалә дәшә, Вәлләзинә лиәманәтиһим вә гаһдиһим рагун, ди. Алар, ди, үзләренең амәнәтләренә, ди, хыянәт итмиләр, ди. Һәм биргән вәгъдәләрендә торалар, ди. Намаз, беренче чиратта. Ләкин намаз белән дә, ураза белән дә, хаҗ белән дә, садака белән дә бәйле булмаган нәрсә. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең шушы гыйбадәтләргә өндәве белән бәйле булмаган әйбер амәнәтләренә хыянәт итмиләр ди. Һәм биргән вәгъдәләрендә торалар ди. Амәнәт нәрсә ул, җәмәгать? Күп кеше амәнәтнең нәрсә икәнлеген әле барыбер аңлап бетерми. Аңласа да, аның нинди зур гөнаһ икәнлеген чамаламый. Амәнәт ул ышаныч дигән сүз. Доверие. Әгәр дә син кешеләргә ышанычыңны югалттың икән һәм кешеләр син сиңа карата ышанычны югалтсалар, син амәнәтне югалткан. Кыска гына бер мисал. Укытучы бара эшкә, мәсәлән. Амәнәткә мисал. Аңа 8 сәгать эшләргә кушалар. Аның сәгате 8 сәгать. Эш сәгате 8 сәгать. Ул килергә тиешле сәгать 8-дә һәм 8-дә укыта башларга тиеш. Һәм кичке сәгать 4-тә эш сәгате беткәч кайтырга тиеш. Ышандылар. Районнан ышандылар. Мәктәп директоры сиңа ышанып тапшырды. Әгәр дә җәмәгать эшеңә соңга калып килдең икән, амәнәткә хыянәт иттең. Туйдым инде дип әйтеп, бер сәгать алданрак кайтып китсәң эшеңнән. Бу җәмәгать шулай ук амәнәткә хыянәт. Кайбер кешеләр үзләренең эшләреннән, кайда гына эшләсәләр дә, укытучылар турында гына сүз бармый, больницада эшлиме ул, нефтяникмы ул, МЧСта эшлиме, ул башка җирдә эшлиме, әгәр дә иртәрәк эшеннән китсә, бу җәмәгать бер сәгатькәме, ике сәгатькәме эшеннән иртәрәк кайтып китте икән, аңа бит эш хакын тутырып түлиләр. Бу кешенең хәзер шушы кайтып киткән сәгатьләре өчен эшләмәгән сәгатьләре өчен эш хакын алуы харам. Бу җәмәгать амәнәткә хыянәт итү. Бу җәмәгать менә шушы мисалдан аңлашылганча, нәкъ шушы әйбер турында гына сүз бармый, башка вакытларда да, сатканда да, алганда да, сөйләгәндә дә, алыш-биреш иткән вакытта да, бөтен җирдә амәнәтле булырга тиешлебез. Амәнәт чөнки иман белән бәйле. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, игътибар итегез, амәнә һәм иман. Икесе тамырдаш. Лә имана лимән лә әманәтә ләһу ди. Берәүнең амәнәте булмаса, ышанычлы кеше булмаса, бу кешедә иман юк ди. Вә лә динә лимән лә гаһдә ләһу ди. Дине юк ди бер кешенең ди, әгәр вәгъдәсендә тормаса. Дине юк ди. Бу җәмәгать пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең әйткән сүзе. Бер вакытны Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм үзенең сәхабәләре белән утырып торган вакытында бу хадисне Абдулла ибн Аббас китерә. Абдулла ибн Аббас риваять кыла, пәйгамбәребез белән утырып тора идек ди. Шул вакытта ди безнең яныбызга ди бер бәдәви килде ди. Бедуин. Чүлдә яшәүче кеше. Сорау бирде ди, эй Аллаһ илчесе, мәтә сәгә? Ахыр заман кайчан җитә ул? Ахыр заман кайчан җитә дип сорады ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм борылып китә. Һәм без ди утырып торучылар ди шунда ди Уйладык ди, ишетмәде ахрысы, дип әйтте. Кайсы берләребез уйлады ди, ишетте дә, ләкин сораганын яратмады дип әйтеп уйлады ди. Бер заманны пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм теге ахыр заман кайчан җитә дип сораган кеше кайда ул дип сорады ди. Теге кеше мин монда Аллаһ илчесе дигәч, җавап әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Идә дойяатил әманату фантазир сәа. Әгәр дә әманәт югалса, әманәт. Кешеләр арасында бер-берләренә ышаныч бетсә ди, Амәнәт югалса, фәнтазирис-сәгә. Шушы моменттан башлап, шушы вакыттан башлап, кыямәтне көтә башла, ди. Ахыр заманны көтә башла шушыннан, ди. Бу аның билгесе, ди, җәмәгать. Хәтта шушындый вакытлар җитәр, кешеләр арасында ышаныч дигән әйбер бетәр, һәм шулар арасындагы Иң тәкъвасы, кешеләр гаҗәпләнеп-гаҗәпләнеп сөйли торган бер кеше булыр, менә шушы кеше янына бар, ул ышанычлы кеше дип әйтерләр, ди. Ягъни бу дефицитка әйләнә, җәмәгать, дефицит. Дефицит, амәнәтнең дефициты, доверие юк кешеләргә. Хәтта мөселманнар зарланалар, Мөселманнар зарлана, мин башка диндәгеләр ышанамы, ышанмыймы, алар хакында сөйләмим. Мөселманнар хәтта зарланалар, менә шушы мөселманнар белән эш итеп булмый диеп. Мөселманнар арасында җәмәгать шундый сүз. Ә җәмәгать, кабатлап әйтәм, сәхабәләрнең, пәйгамбәребезнең сәхабәләре Индонезиягә кергәч, анда җәмәгать мөселманнар түгел. Алар нәкъ менә шушы амәнәт дигән әйберне үтәү аркасында үзләренә караттылар. Ничек итеп үзеңә каратасың, җәмәгать? Сөйләгән сүзең белән түгел, гамәл белән. Практикада күрсәткәннәр алар, базарда күрсәткәннәр, базарда. Индонезиянең сатып алучылары мөселманнардан әйбер сатып алалар. Ризык. Үлчәп бирәләр мөселманнар. Кайталар да өйләрендә тагын контрольный весы белән үлчәп карыйлар тагын. Чөнки алдау гадәткә кергән булган. Бер килограмм ала торган булса, күбрәк. Өйгә кайтып үлчи бер килодан артык. Кайтып үлчи тагын икенче тапкыр, тагын бер килограммнан артык. Ягъни үзе теләгәннән артыграк. Аптырап алар сорыйлар җәмәгать шушы мөселманнардан, сәхабәләрдән, сез соң кемнәр? Без сездән таләп иткән, сораган әйбердән без бит гел күбрәк табабыз. Ризык гел күбрәк чыга. Артыгы белән биреп җибәрәсез. Сез кемнәр соң һәм ник шулай эшлисез? Менә җәмәгать вәгазь кайда ул? Менә ул җәмәгать вәгазь кайда? Алар шуннан соң кызыксыналар. Кем соң ул мөселман дип. Менә сиңа форсат сөйләргә. Менә аның җәмәгать калебе хәзер ачылды. Калебе ачылды исламга таба, сиңа карата мәхәббәте уянды, чөнки мөгамәлә мөгамәләң яхшы. Йөзең ачык, телең тәмле һәм синдә алдашу юк. Син амәнәткә хыянәт итмисең. Менә шуннан соң, җәмәгать, ислам дине керә Индонезиягә. Шуннан соң алар миллиардтан артык, ягъни мөселман Индонезиядә. Шуның хәтле шушы тәэсир итә аларга амәнәт. Шуңа күрә, җәмәгать, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм амәнәтләрегезгә хыянәт итмәгез ди. Әгәр берәрсе алдады сине килеп, алдады. Пәйгамбәребез нәрсә ди саллаллаһу галәйһи вә сәлләм? Әддил әманәтә илә мән иътәмәнек. Сиңа ышанган кешегә ди, сиңа ышанып тапшыра. Сиңа доверять итә, ышанды, тапшырды сиңа, һәм син шунарга, ди, аның ышанычын акла, ди. Тапшыр, ди, үзенең амәнәтен. Кемнеңдер балтасын, чүкечен алдың, тырмасын, сәнәген алып торган идең. Ничек алган шушылай кертеп бир. Үтмәсләнгән килеш кайтарып кайтарма, үткәреп кайтар. Алдың, сындырдың икән, гафу үтен һәм элеккеге хәленә кайтарып бир. Бу аманәт. Ва ла тахун ман ханак. Хыянәт итә күрмә аманәткә, ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Сиңа әгәр дә берәрсе хыянәт итте икән, Ышандың, хыянәт итте, ышандың, хыянәт итте. Бетте монарга ышаныч. Син дә анарга хыянәт итә башлама, ди. Кайбер кешеләр әйтәсең, кайбер кешеләргә әйтергә туры килә. Хыянәт итмә анарга каршы. Нишләп? Ул бит миңа хыянәт итте. Ул бит мине алдады. Ул бит үзе вәгъдәсендә тормый. Ничә тапкыр инде мин аның белән төп башына утырып калдым. Үзен дә алдарга кирәк. Юк, җәмәгать, син анардан дәрес алма ул кешедән. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнән, аның сәхабәләреннән, табигыйннардан гыйбрәт ал. Шуңа күрә, җәмәгать, амәнәт ул мөэмин мөселманның баш өстендә тора торган маяк. Беренче чиратта амәнәт. Амәнәт, җәмәгать, ике төрле. Берсе кешеләргә карата, икенчесе Аллаһ. Беренчесе Аллаһка карата. Беренчесе Аллаһка карата, икенчесе кешеләргә карата. Аллаһ Тәгалә дә сиңа ышанды. Ышанып тапшырды күзне. Һәм әйтте, бәндәм, моның белән теләсә нәрсә карама инде, ди. Колакны бирде дә, моның белән теләсә нәрсә тыңлама инде, ди. Телне бирде дә, теләсә нәрсә сөйләп бирмә инде, ди. Яхшы матур булган сүзләрне генә сөйлә, ди. Вакулу линнаси хусна. Кешеләргә яхшы сүзләрне генә сөйлә инде, ди. Сүгенә күрмә инде, ялган сөйләмә инде, вәгъдәңне боза күрмә инде. Амәнәт, куллар, аяклар, амәнәт. Бөтен әгъза амәнәт. Аллаһ Тәгалә тапшырды. Калебебез амәнәт. Чиста килеш тапшырдым ди сиңа ди. Пычрата күрмә ди. Аллаһ Тәгалә амәнәткә хыянәт итмәде. Һәм шушы амәнәтләр арасында Аллаһ Тәгалә биргән амәнәтләр арасында ике зур нигъмәт бар, амәнәт бар, җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Нигъмәтани мәгъбунун фиһима кәсиру минән нас." Күп кешеләр ди, кадерен белми торган ике нигъмәт бар. Бәяләрен белмиләр шушының ди. Мәсәлән, 1000 сумлык әйберне 10 сум дип уйлау, мәсәлән. Юн бу. Ыргытсаң да ярый, ә ул тора 1000 сум. Менә бу җәмәгать, менә бу кадерен белмәү дип атала. Шуның шикелле ике нигъмәт бар ди. Беренчесе аның ди, саулык, сәламәтлек ди. Икенчесе буш вакыт ди. Сәламәтлегеңне ничек файдаланасың Аллаһ ризалыгы өчен? Аллаһ риза булсын дип файдаланасыңмы шушы Исәнлегеңне әллә башкаларгамы, гөнаһларгамы? Вакытыңны буш булып диванга барып утырдың, нәрсә эшлисең? Нәрсә, нинди башыңа уй килә? Вәгазь тыңларгамы? Коръән укыргамы? Коръән тыңларгамы? Зикер тәсбих әйтергәме? Нәрсә? Бер вакытны җәмәгать буш вакыт бетәргә мөмкин. Аллаһ Тәгалә биргән амәнәтләр кире алынырга мөмкин. Бер кеше шифаханәдә утыра икән, үзенең палатасында, больницада, каршысында урындыкка куелган Коръән, парализованный ике кулы. Һәм укый шушыннан. Күзләре исән, әлхәмдүлилләһ, теле дә, кулы юк, кулы селкенми, ике кулы бар селкенми, парализованный. Шушы Коръәннән укып утыра. Битләре ачык. Кем керә, кем хәлен белергә керә, берәрсе врач керәме, медсестра керәме, битне ач әле дип сорый. Битне ач әле, кардәшем, битне, икенче битне ачып бирә алмассың микән дип әйтеп сорый җәмәгать. Аллаһ субханаһу ва тааля шушы кешене кыямәт көнендә Китереп куячак та, куллары белән битләрне ачып Коръән укый алмады, булдыралганны эшләде. Синең кулларың да эшли иде, нишләп шушы битләрне рәхәтләнеп әлхәмдүлилләһ дип әйтә-әйтә, битләрне ачып ник Коръән укымадың дип сорыячак Аллаһ субханәһү вә тәгалә. Саулык, амәнәт. Теге сукыр әбине тагын Алабугада яши торган әбине, ике күзе сукыр, чәчәк авыруы белән авырып, яшь вакытында сукыр калган, ике күзе дә сукыр. Ул инде әби ничә тапкыр хаҗга да барды. Сукырлар өчен чыгарылган китаптан бармаклары белән Коръән укырга өйрәнде, бармаклары белән өйрәнгән, үзе сөйләде. Бармаклары белән капшап, үзегез күргәнегез бар ул җәмәгать сукырлар укый торган Коръәнне. Күзе юк, күрми. Аллаһ Тәгалә бирмәгән. Амәнәт, бу бездә амәнәт. Шушылай бармаклары белән капшап Коръән укырга өйрәнгән. Кыямәт көнендә шушы кешеләр, шушы әбине китереп Аллаһ Тәгалә гыйбрәт итеп күрсәтәчәк һәм укымаган, ике күзе исән, теле исән-сау, кулы-аягы исән-сау булганнарны янәшәсенә китереп, менә бу әби сукыр хәлендә өйрәнде, бармаклары белән капшап, дип әйтмәячәк дип уйлыйсызмы? Гарантия биреп әйтәм, җәмәгать, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә сораячак һәм әйтәчәк, Бу амәнәткә хыянәт иттең, дип. Кеше баштан җәмәгать күзлексез укый, рәхәтләнеп. Бер заман җитә, күзлек кия башлый. Аннары ике кат. Аннары җәмәгать бөтенләй күзлек белән дә күрми башлыйлар. Менә нәрсә ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Чирләгенчегә хәтле Исәнлегеңне кайгырт, ди. Исән вакытыңда гыйбадәт кыл. Зикер әйт, тәсбих әйт, кара, укы, гыйбадәт кыл шушының белән. Бу амәнәт, Аллаһ субханаһу ва тәгаләнең җәмәгать безгә амәнәт иттереп тапшырган нәрсәсе. Ягъи гыйбадәтләребез. Аллаһ субханаһу ва тәгалә һәр барчаларыбызга да шушы амәнәтләргә Хыянәт итмәгәнебез хәлдә, Үзенең кушканнарын үтәп тыйганнарыннан тыелып, бер-берләребезгә ышанып һәм ышанычны аклап яшәүләрне Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп кылса иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаири җәмәгатил муслимин аль-хадирин әҗмәгыйн иннәһу һуәл гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.